Моны күреп, Юнус бик гарьләнде, аның ачуы чыкты. Раббыга ул шундый дуга кылды. И Раббы, шушылай буласын өйдә чакта ук әйтмәдеммени? Шуңа күрә Таршишка качмакчы булдым да инде. Чөнки белә идем, син кызганучан ва рәхимле, түзем сабыр ва үтә мәрхәмәтле, бәла каза җибәрергә дигән уеңнан кире кайтучан Алласың. И Раббы, инде хәзер җанымны ал, чөнки минем өчен үлем яшәүдән яхшырактыр. Раббы әйтте: Синең шулай ачуланырга ни хакың бар? Юнус шәһәрдән чыкты да, көнчыгышка таба юл алып, бер урынга килеп утырды. Шунда ул үзенә куыш ясады һәм күләгәгә утырып, шәһәр белән ниләр буласын көтә башлады. Раббы Алла Юнусның баш өстенә күләгә төшереп, уңайсыз хәлен җиңеләйтер өчен бер үсемлек үстерде. Юнус моңа бик сөенде. Әмма икенче көнне таң атканда Аллаһы бер кортны җибәрде һәм шул корт үсемлекне кимереп корытты. Кояш чыккач, Аллаһы көйдергеч көнчыгыш җиле истерде. Юнусның башын кояш шундый кыздырды ки, эссе сугудан ул хуштан язар хәлгә җитте. Булай яшәгәнче үлүең яхшырак, диде ул үзенә үлем теләп. Ләкин Аллаһы Юнуска әйтте: Үсемлек корыганга шулай ачуың чыктымы? Әйе, диде Юнус. Бик каты ачуым чыкты. Шуңа күрә үләргә телим дә. Шунда Раббы Юнуска әйтте: Син үзең карап үстермәгән үсемлекне кызганасың. Ул бер төндә тишелеп үсте, икенче төндә юкка да чыкты. Ә мин ничек итеп Нинуәне, шул бөек шәһәрне кызганмыйм ди. Бу шәһәрдә күп санлы хайваннарны санамаганда 120 меңнән артык бәхетсез кеше яши.